Türkiye башкаласы Анкарада 13 сәгать исәмсез мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2025 елның 21 июль дүшәмбе көн. Сез турыдан туры эфирдә Türkiye авазы радиосының татар телендәге тапшырыгын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 килогерц эшләнгән Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышлары белән www.trtdinne.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinne кушымтасыннан Voice of Turkey East радио каналыннан тапшыла. Тапшыгызның бүгенге чаралышында соңгы хәбәрләрдән соң 1000 еллыкның беренче чиреге программасы белән Төрки дөньяның йолдызлары язмасын тәкъдим итәрбез. Türkiye авасы толкындарында соңгы хәбәрләр. БМО Израильнең Газадагы яңа эвакуация буйрыгын тормыш коткарушы ярдәмнәргә зыян буларак бәяләде. Birleşmiş Milletler Ишмасы Израильнең Газаның үзәгендәге соңгы эвакуация буйрыгын гаепләп, моның гуманитар ярдәм эшчәнлеге өчен җитди яну булуын белдерде. БМО ясаган белдерүндә шушы яңа ультиматумның булай да авыр хәлдә булган ярдәм операцияларын туктата алачагын һәм җирлектәге тыныч халыкның тормышын тагын да түзә алмаслык торышка әйләндерә алачагын кисәтте. БМОның гуманитар ярдәм офисы соңгы берничә сәгать эчендә ким дигәндә 1000 гаиләнең төбәктән качып китүен җиткерде. АКШ рәсмиләренең Нетаньяхудан көндән-көн тагын да күбрәк тынычсыз булуы белдерелә. Вашингтонда биректә Суриядагы соңгы һава һөҗүмнәреннән соң Израиль баш министры Беньямин Нетаньяхуның хәрби карарлары мәсьәләсендә арткан киеренкелек яшәде. Ахиос хәбәр иткәнчә, Ак йорттагы кайбер югары дәрәҗәле рәсмиләр Нетаньяху гамәлләренең артыгы белән алдан әйтеп була алмаслык булуын һәм җимергеч хәлгә әйләнүен белдереп, җитди борчуларын билгеләп узды. Рәсми бер зат Израиль лидерын гел нәрсәдер бомбалаучы акылдан язган кебек хәрәкәт итә дип тәнкыйтьләде. Суриядагы Сувейда бәрелешләрендә үлүчеләр санының 426га җитүе белдерелде. Сурия кеше хукуклары челтәренә күрә, Суриянең көньягындагы Сувейда вилаятындагы үлемгә китергән бәрелешләрдә ким дигәндә 426 кешенең гомере өзелгән. Якынча бер атна элек башланган бәрелешләрдә бәдәви ашират сугышчылары друз кораллы төркемнәренә каршы берләшкән. Сурия кеше хукуклары челтәре 13-20 июль аралыгына кагылышлы соңгы белдерүендә халык булучыларның иң яклаусыз төркемнәрдән 7 бала, 10 хатын-кыз, 6 сәламәтлек саклаучысы һәм 2 матбугат вәкиле булуын белдерде. Шурада Газада 86 фәлистинне ачлыктан үлгән. Бу турыда Фәлестин сәламәтлек саклау министрлыгы җиткерде. Сәламәтлек саклау министрлыгы соңгы тәүлектә ким дигәндә 18 кешенең ачлыктан гомерен югалтуын белдереп, Газа шик буе капкаларын хәзер үк кабат ачырга чакырды. Фәлестин сәламәтлек саклау министрлыгы әйтүенчә, Израильнең 2023 елның октябреннән бүгенгә кадәр камалыш астындагы Газага гуманитар ярдәмнең керүен тоткарлау аркасында ачлык һәм җитәрсез туклану нәтиҗәсендә ким дигәндә 86 фәлестинлеләрнең шул исәптән 76 баланың гомере өзелгән. Министрлык якшәмбе көнне язмач ясаган белдерүендә камалыш астындагы төбәктә күзәтелүче гуманитар кризисны тавышсыз күпләп үтерү дип атады. Гуманитар шартларның начараюыннан Израиль белән халыкара җәмәгатьчелегенең җаваплы булуын искәртеп уза. Министрлык соңгы тәүлектә Газада ким дигәндә 18 кешенең ачлыктан үлүен җиткереп, азык-төлек һәм даруның керүенә рөхсәт бирү максаты белән шик куе капкаларын хәзер үк кабат ачырга чакырды. Израиль 2 марттан бүгенгә кадәр Газа белән булган барлык шик куе капкаларын ябып, гуманитар ярдәмгә киртә куя. Бу вазгыять ачлыкның җәелүен тизләтә.
Türkiye ovozı dolqunlarında so'nggi xabarlar tinglaysiz. İran hem IŞİD'ler İstanbul'da atom taş silahlarını qabat başlatuv meselesine girişti. İran hem IŞİD'leri Fransa, Germaniya hem Angliya silahlar üsteline geri koydu. İran'ın Press TV media kompaniyası bildirgancha, İran'ın atom taş programması bilen beyli silahlarının Şoşu Cuma günü İstanbul'da yanadan başlağı planlaştırıldı. Bundan evvelki haberlerde silahlarının olduvuzda qatnada başlatıldığı meselesinde vaqtlı kelişuga erişildiği alğa sürülgen idi, fakat hazırında silahlarının vaqtı hem orunda resmileşti. Yaponiya baş ministri Yuqori palata saylovunda ko'pchilikni yo'qoltuuna qaramasdan vazifasında qolacağını aytdi. Yaponiya baş ministri Shigeru Ishibaning partiyasi ildagi Yuqori palata saylovunda ko'pchiligin yo'qotgan kebek ko'rinadi. Nippon TV ham TBS bilan birga jelli media kompaniyalari Ishibaning Liberal Demokrat partiya ham Komitudan turgan hokimiyat koalitsiyasining 125 bahasli o'rindan bor tek yoqincha 41 jenguvin farazli. Bu son kontrolni ta'min etuvchi kerakli 50 o'rindan shoqdi tuban. Muhtaram tomoshabinlar, Turkiya ovozi to'lqinlarida so'nggi xabarlar tingladingiz. Мен еллыкның беренче шереге. Amerika Qo'shma Shtatlarining elboshi yurishi dunyo jamoatchiligining tarixiy mezgilga shohidlik etuvi bilan e'tiborni o'zini jalb etdi. Jumhuriyatchi partiya nomzodi ilki elboshi Donald Trump bo'lgandan so'ng butun e'tibor Oq yurtda 4 yil bo'yi vazifa boshqargan Joe Bidenning elboshi nomzodligini yo'naltildi. Yaşagan selametlik problemaları, bartik yabık eşikler ortundağına tugil, halkka aşık jılışlarda da hatta gözlerge görünürlük etip payda bulgan Biden, partiya içinden ikinci turda qapat kandidat bolma yönelişinde yangragan bütün tavuşlarga qaramasdan, elbaşı yarışında qapat qatnaşırga buldu. Demokrat partiyanın al saylovunda yeterli delegat yoqlawında olgan Biden'ın yazmaşın belgiləşi ise Donald Trump bilan qara qarşı uçuşgan prezident debatları buldu. Cumhuriyetçilerinin nomzodi Donald Trump'a qarşı televiziyadan turdan-turu topşılgan debatlarda elning iqtisodiy turishi bilan birga büyük ko'p temada o'zin bek za'if ko'rsatgan ham jamoatchilik xo'plavi 30%ga tushgan Bidenning nomzodlikdan bosh tortuv uchun bosimlar ko'paydi. Reaksiyalarning ortuvidan so'ng 1968 yilda Lyndon Johnsondan 46 yıldan so'ng birinchi topqir g'amaldagi elboshi bo'larak Joe Biden 2024 yilning 21 iyul kunini yasagan bildiruvi bilan prezident yarışından chekinuvini e'lon etishiga majbur bo'ldi. Bidenning o'z o'rnida nomzod bo'lib turgan vitse-prezidenti Kamala Harrisning 5 avgustda Demokrat partiyasining elboshi kandidati bo'luvi rasmiy ravishda e'lon etilgan bo'lsa, noyabr oyida o'tkazilgan saylov ham Harris hamda Demokrat partiyasi uchun to'liqsincha yengil bo'ldi. Demokrat partiya elboshi vazifasi bilan birga Senat ham vakillar palatasida da ko'pchilikni Donald Trump liderligidagi Jumhuriyatchi partiyaga o'ttirdi. 2008 yılda bütün dünyada tesirli bulgan Amerika Qo'shma Shtatlaridagi turoq ipotekasi krizisi bilan global bank krizisine aylangan ham finans bozorlarini jemirilүү qo'rqinishi oldina keltirgan zo'r turg'unlik krizisi Barack Obama yetakchiligin keskin choralar ko'riga majbur etdi.
Американ Конгрессында 2 ел буе алып барылган сөйләшүләрдән соң банклар белән бергә финанс һәм социаль тәэминат ширкәтләренә катгый контрольләренә күздә тоткан Dodd-Frank Wall Street реформасы һәм сатып алучыны саклау кануны 2010 елның 21 июль көнне имзаланды. Lehman Brothers and Merrill Lynch кебек халыкара инвестиция банклары белән бергә 465 банк һәм социаль тәэминат ширкәте банкрот булган. Кризисның дөнья икътисадына үз кыйммәте исә 20 триллион доллар булды. Дөньяның иң тыныч илләреннән берсе буларак кабул ителгән Норвегия 2011 елның 22 июль көнне бер төркем кырыслык вакыйгасы белән тетрәнде. Беренче һөҗүм Норвегиянең ул чактагы баш министры Jens Stoltenbergның эш офисының алдында микроавтобусның шартлау булды. Вакыйгада 8 кешенең гомере өзелде, 200дән күбрәк кеше яраланды. Якынча 2 сәгатьтән соң исә Утуя утрауындагы яшьлек лагерында үтереш булуы хәбәре килеп җитте. Кигән полиция униформасы һәм ялган таныклык белән лагерны тикшерергә килүен әйтүче, шиктән тыш уңчы Андерс Бейкеринг Брейвик исемле һөҗүмче утрауда булучыларга ут ачты. 69 кешене үтергән, 32 кешене дә яралаган һөҗүмчене соңга калып килгән полиция тире килеш кулга алды. Тикшерү нәтиҗәсендә Норвегиянең икенче бөтен дөнья сугышыннан бирле иң үтергеч һөҗүм буларак тарихка узган вакыйганың җаваплысы Брейвикның бомбалы һөҗүмне һәм үтерешне якынча 1 ел ярым планлаштыруы билгеле булды. Югославия ватандашлар сугышы вакытында сербларның һәм хорватларның һөҗүме 3 июль көнне яңадан ачылды. Гасырлар буе Босния-Һерцеговинада толерантлык һәм мәдәни төрлелекнең символы булган Мостарның ачылышын Төркия белән бергә күп санда дәүләт вәкиле катнашканы белән Англиянең ул чакта тәхет варисы булган принц Чарльз ясады. Османлы төрек тарихы белән бәйле тикшүнәре белән дөнья күләмендә дан шөһрәткә ия булган тарихчы профессор, фәннәр докторы Халил Иналчык 2016 елның 25 июль көнне 100 яшендә вафат булды. Әсәрләре бик күп чит телгә тәрҗемә ителгән һәм дәреслек буларак укытылган Иналчыкны үзен тарихчыларның кутыбы дип атыйлар иде. Мең еллыкның беренче ширеге. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. This is the voice of Turkey. Hier ist die Stimme Türkiye's. Ici TRT, Radio La Voix de Türkiye. İnca Ankara, Radyo Sedaye Türkiye. هنا إذاعة صوت تركيا. Danışır Türkiye'nin Sesi Radyosu. Ovdje Radio Glas Türkiye. Türkiye'nin Sesi Radyosu. Qui è la radio La Voce della Turchia. Esta es la voz de Türkiye. Слушате емисията на български език на Радио Гласът на Тюркия. Юфлет Зări и Türkiye. 这里是土耳其之声广播电台。 اینجا انقره رادیو صدای ترکیه. دا Türkiye Radyo'da. خصوم Türkiye Zayne Radyo Gayane. Eterşehir Radyo Sadburi Türkiye Skma. Ovada Türkiye Ünü Radyosu. Aici Radio Vocea Türkiye.
Говорит голос Türkiye. Эфирда Türkiye ovası. Gepleyer Türkiye'nin Fethi Radyosu. Ye Saday Türkiye. Anlavatqanlar Türkiye Avazı Radyosu. Evo İfonitis Türkiye. Ovdi Radyo Glas Türkiye. Jeddah Radio Muria Türkiye. Ini adalah Radio Suara Turkiye. Hii ni idhaa ya Kiswahili, sauti ya Turkiye. Este é Rádio Voz da Turquia. こちらはトルキエの声ラジオです。 Zborova Glasot na Türkiye. Efirde Türkiye Avazı Radyosu. İt Türkiye Hangi Radyo'ya? Ovdi Radyo Glas Türkiye. Türkiye Ünü Radyosu. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. Türkiye dünyanın yıldızları. Muhterem tыңлаучылар, халыкара мөнәсәбәтләр белгече фәннәр докторы Җәмил Дуачипәкнең язмасына нигезләнеп әзерләнгән Төрки дөньяның йолдызлары исемле тапшыру тизмәбезнең бүгенге чыгарылышында табиб Дәрвиш Караҗа Әхмәт Солтан турында сүз алып барырбыз. Төрки халык тарихында кылыч кына түгел күңел яулаучы батырлар да булган. Бу җирләрдә халыкның кайгысын бетерергә булышкан, күңелләргә һәм тәннәргә шифа өләшкән күпме изге затлар үскән. Караҗа Әхмәт Солтан нәкъ менә шундый данлы шәхесләрнең берсе. Ул бер үк вакытта табиб һәм дәрвиш булып танылган әүлия, өметсезләргә шифа тараткан халык табибы була. Халык күңелен гасырлар буе яулаган бу төрки суфый яшәү рәвеше һәм риваятләре белән төркилек зирәклегендә үзгә бер эз калдырган. Караҗа Әхмәтнең төркилек тамырлары Хорасан белән Төркистан җирләренә барып тоташа. Аның әтисе Хорасан төбәгендә хөкем сөргән Сөләйман әл-Хорасани исемле бий булган. Караҗа Әхмәт Солтан Анадолуга килгәннән соң Госман билегенең беренче җиңүләрендә актив рәвештә катнаша. Тарихи чыганакларда аның Орхан Газый чорында яшәве, сугыш кырларында урын алуы әйтелә. Риваяткә күрә, Госманлы дәүләтенең Бурса тирәсендәге җиңүләренең берсе булган Гейве янындагы Акхисар ныгытмасын алганда Газый дәрвиш буларак катнашкан. Шул җиңүдән соң бу җирдә урнашып, беренче гыйбадәт йортын корган. Тагын бер риваяткә күрә, Караҗа Әхмәт Солтан 1329 елда Византиягә каршы ачылган Пеликанон сугышында да урын алган. Күзәтүче кушаматлы Караҗа Әхмәт Анадолу җирләрен төркиләштерергә тырышкан башка Хорасан батырлары белән бергә Орхан бей җитәкчелегендәге төрки көчләр сафында урын алып, Византия гаскәриенә каршы җиңү яулауда мөһим роль уйнаган дип сөйләнә. Сугыштан соң Орхан Газый ризалыгы һәм яклавы белән Караҗа Әхмәт Үскудар янына күчеп, бүгенге көндә үз исемен йөртүче гыйбадәт ханәне кора. Үскударда урнашкан бу Караҗа Әхмәт исемендәге гыйбадәт ханә ул чорларда Госманлы Византия чигендә билек җәмгыяте булган. Биредә күп санда суфый җитештерелгән, шулай ук чик буе иминлегендә таяныч ныгытмасы вазифасын башкарган. Караҗа Әхмәт Солтан гасырлар буе халык табиблыгы өлкәсендә дан шөһрәткә ирешкән. Үскудардагы йорты белән беррәттән Анадолуның төрле урыннардагы йортларында аеруча психик хасталыклары булганнарны дәвалаганы өчен халык аны рух табибы дип атаган. Телдән телгә күчеп килгән Караҗа Әхмәт исемле олуг әүлия янына килгән тилеләр дә тынычлана сүзләре аның психик сәламәтлеге какшаган кешеләрне дәвалау көчен чагылдыра. Караҗа Әхмәт йорты халык күзендә рухи һәм психик авырулары булганнар өчен шифа йорты булган. Төрки медицина фольклорында исә аның үзгә урыны бүгенге көнгә кадәр сакланып килгән.
Каража Ахмет Султанның төрки халык мирасындагы урыны шундый ныклы һәм тирән ки, Анадолуда хәтта Балкандагы күп кенә шәһәр һәм район аның якты истәлеген яшәтә. Халык ышанычына күрә Каража Ахмет Султанның 7 төрле урында төрбәсе бар. Истанбулның Üsküdar бистәсеннән алып Афьон Карахисарга, Манисадан алып Айдын, Севрихисар һәм Гөйнеккә кадәр сузылучы Анадолу географиясы белән бердән Балкан тарафында Македонияга кадәр төрле төбәкләрдә дә аның төрбәләре урнашкан. Шулай ук Ушак вилаятының Эшме районында урын алган Каража Ахмет авылында, Манисадагы Хорозкөй һәм Акхисар тирәсендәге Каракөй кебек җирләрдә дә Каража Ахмет исемен йөртүче урыннар бар. Üsküdar'да урнашкан аның төп төрбәсе янында исә Каража Ахметнең Хорасаннан Анадолуга өстенә утырып килүенә ышанылган атының символик кабере дә бар. Бу нечкәлек халык күзендә аның достан кебек сәфәренә һәм мирасына бирелгән әһәмиятне күрсәтеп тора. Нәтиҗә буларак Каража Ахмет Султан төрки тарихның рухи сәхнәсендә дәрвиш һәм табиб буларак балкыган шәхес. Хорасаннан килгән батыр буларак Госманлы дәүләтенең корылуында роль уйнаган, күзәтүче кушаматы белән халыкның иман дөньясында урын алган, шифа таратуы белән күңелләрне яулаган. Каража Ахметнең гомер юлы безгә шуны күрсәтә: төрки халык җиңүләрне кылыч белән генә түгел, күңел яулап та башкарган. Ул калдырган мирас бүгенге көндә дә төрбәләрендә укылучы дугалар һәм аңлатылучы риваятлар белән яши бирә. Хөрмәтле тыңлаучылар, халыкара мөнәсәбәтләр белгече фәннәр докторы Җәмил Дугач Ипәкнең язмасына нигезләнеп әзерләнгән тапшыру тезмәбезнең киләсе чыгарылышында күрешкәнгә кадәр исән имин булыгыз. Төрки дөньяның йолдызлары. Мактарам тыңлаучылар, Төркия авазы радиосыдагы татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска тулкынның 17615 килогерц эшлегеннән Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna тыңна кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналыннан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8нче артыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вес радио каналыннан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.